Хайырлы көн, Татарстан. Хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 18 гыйнвар сишәмбе. Мен Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме барлык тамашачыларга да күтәренке кәеф, матур көн теләп калабыз. Тарихка бүгенге көн нинди вакыйгалар белән кирип калган? Алдагы минутта шул турыда белербез. 18 гыйнварда Мәскәүдә зур театр ачыла. Театрны булдыру турында патшабикә Екатерина II кайгырта. Яңа меңьеллыкта театр зур реконструкция кичерә. Россиянең зур театры дөньяның иң дәрәҗәле сәхнәләреннән санала. 1943 елда Ленинград чолганышына өзеклек ясала. Шәһәрдә ул вакытта 800 мең кеше калган була. Ленинград тулысынча блокададан 44 елның гыйнварында азат ителә. 1926 елның 18 гыйнварында «Броненосец Потемкин» нәфис фильмның премьерасы була. Аклы-каралы картинаны режиссер Сергей Эйзенштейн Мосфильм киностудиясында төшерә. 3 атна эчендә генә дә «Броненосец Потемкинны» 300 меңнән артык тамашачы карый. Язучы Рабит Батулла татар тарихы турындагы уй-фикерләрен дәвам итеп, 7 гасыр ахырында яшәп иҗат иткән шәхес Мәүлә Кылы язмышы турында бәян итә. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Татар мәшһүрләре турында. Менә тарих турында уйланганда гаҗәпкә каласың. Безнең ниндидер күтәрелеш чоры булган халкыбызның, ниндидер түбән тәгәрәгән чорлар, җиңелгән вакытларда булган. Шагыйрьләребез күп, меңнән артык шагыйрыбыз бар безнең, саны китсәң. Нәкыя Исәнбәт сүзе белән әйтәм сезгә. Меңнән артык шагыйрыбыз, язучылар гына түгел, шагыйрыбыз, язучылар да аннан артып китә. Менә безнең караңгы чорлар 1552 елда караңгы чорлар башлана. Алда безнең шагыйрыбыз Кулгалиләрдә, Сөләйман Суариларда, һәм башка шагыйрьләребез бар. Кинәт менә күп шагыйрьләр биргән халык тынып кала җиңелүдән соң. Таратыла, куып җибәрәләр башында. Һәм кем әйтмешли, дошманнар кирип тула илгә. Караңгылык чоры менә регресс чоры башлана, бер шагыйрь юк. 10 еллар, 100 еллар үтә. Бер шагыйрь бирмәгән татар. Менә шул вакытта 17 гасырның азагында инде биттек дигән чоракта бер шагыйрь исән калган, аның шигырьләре, ул Мәүлә Кылый. 17 гасырның азагы. Мәүлә Кылый. Ул Мәүлә Гал дип тә әйтәләр, аны Мулла Гал дип тә әйтәләр, Бәйрәм Гали дигән исеме дә бар бугай аның. Ләкин ул үзенең әсәрләрендә үзен Мәүлә Кылый дип әйтә, ягъни Аллаһның кулы дигән сүз. Аллаһның кулы дигән сүз. Ул Чыты авылында туган. Менә шушы теге караңгы чорлар вакытында күрәсең, аңа яшәүе кыен булган. Һәм ул урын күчеп йөрергә мәҗбүр булган. Әйтик, Чытыдан, Питрәч ягындагы Чыты авылыннан ул Булгарга күчә. Булгар шәһәре тирәсендә ул яши. Аннан соң теге Әлмәт ягындагы иске Иштирәк авылына күчеп китә. Аның шигырьләре гаҗәп кызык, суфийчылык белән шөгыльләнгән. Гаҗәп, ул төшенкелеккә дә бирелгән. Ул кайгырганда халкы өчен шул ук вакытта гаҗәп дәрәҗәдәге күтәренке рухтагы шигырьләрендә бар аның. Аны да калдырган. Безгә мирас итеп. Менә без мәхәббәт шагыйры дибез. Әйтик, мәсәлән, без уйынышыны белән мәхәббәт шагыйры Рәдиф Гатауллинны атыйбыз. Чөнки ул һәр вакыт мәхәббәт турында яза. Гәрчә шагыйрьләр барысы да мәхәббәт турында яза. Ә менә мин иң беренче Мәүлә Кылыйны атар идем. Менә ничек итеп ул ир белән хатын мөнәсәбәтен гүзәл сурәтли. Хәләл нуры, нурлы торыр,
Güneş nur din, halal bilen suyishmak, tatlı bal din, iki halal bir-birsine hoşnut bulsa, naziklikte nazik nişke kıldin. Ir hatın mahabbette sohbet kılsa, onlar için hasenetler hasil bulur. Kız ulan ravşan durur, yaktı kündin, atanağa lezzetliktir şeker baldin. Hak emri ile helaline tapşırmaklık, naziklikte nazik durur, üzülür kıldin. Bu bitmine kiyevge bir turunda söz var ayime. Helal degen söz, ol nikahlı katın, nikahlı ir degen söz. Ir ata-ananın kızını süyüp üstürüp helaline tapşırmaklık. Görəsizmi, nindi güzel. Hatın kızın bir-birsin, ir bilen hatın kızın bir-birsinin mehabbet anlatışığı, maturluğu turunda yazgan. Mene anlaşılmagan sözleri de var, mene arayın alında. Aytik hasenetler degen söz, lezzet degen söz, ol baylık degen söz. Sohbet kılsa evet, sohbet. Ir bilen hatın bir-birsi bilen sohbet kılsa, şol kadar nişke kılkıbık dey, nişke kılkıbık, ol üzülür kıbık deyim. Mene hazır ime şiirini belki yanadan tınlap karaga kerektir bu sözlerini anlagandan soň. Siz yanadan tınlarsız, albatta. Hazırga sağ kalıgız, kelesi şuraşularga kadar. Biz туры эфирдә эшлибез, барыгызга да матур көн теләп дәвам итәбез. Билгеләнгән планнарны тормышка ашыру өчен еш кына финанс мөмкинлекләре җитми. Нәкъ менә төрле кызыклы проектларга ярдәм итү өчен грантлар системасы эшли. Алар ярдәмендә иң кыю идеялар һәм теләкләр чынга ашырыла. Чираттагы грантлар республикабызның мәктәп һәм балалар бакчаларына юнәлдерелде. Тулырак Фәнур Хәсәновның Кайбыш районыннан әзерләнгән видео язмасында. Бәйрәм бүген бездә, әйдәгез, кунак булып түрдән үтегез, 90 еллык тарихы булган мәктәбебезне күреп китегез. Здравствуйте, здравствуйте! Мы рады приветствовать вас! Как много светлых улыбок мы видим на лицах сейчас! 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның телләрен, гырыф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү грантын отучы балалар бакчалары һәм мәктәпләре билгеләнде. Шул уңайдан Татарстан телерадиокомпаниясының иҗат төркеме Кайбыш районындагы җиңүче мәктәп һәм балалар бакчасында булып аралашып кайтты. Исәнмесез дип башлыйм әле. Очрашулар шулай башлана. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Кайбыш урта мәктәбе цифрлы һәм гуманитар профильле үзәктә дистәләгән чаралар үткәрелгән. Күп кенә яңа проектлар гамәлгә ашырылган. Төбәктә төрле милләт вәкилләренең бердәм дустана яшәүләрен тәэмин итүгә, биредә яшәүче халыкларның туган телләрен саклау һәм үстерүгә юнәлдерелгән эшчәнлек даими алып барыла. Туган тел халык байлыгы проекты кысаларында Кайбыш урта мәктәбе цифрлы һәм гуманитар профильле үзәк үткәргән республика фестиваль конкурсы шуның бер чагылышы. Бәйгедә республикабызның 25 районы мәгариф оешмалары вәкилләре катнашып, барлыгы 12 номинация буенча 507 эш тәкъдим ителгән. Конкурсның йомгаклау чарасына дистәдән артык район, шәһәрләрдән мәктәп, мәгариф үзәкләре, балалар бакчаларыннан фестиваль конкурста җиңүчеләр, аларның җитәкчеләре чакырылган иде. Чираттагы грантлар, анда безнең мәктәпләребез, балалар бакчалары бик актив катнаштылар. Һәм бер балалар бакчасы менә шушы район үзәгендәге Миләшкәй балалар бакчасы һәм без басып торган Кайбыш, Олы Кайбыш урта мәктәбе шушы грантны коллективларының тырышлыгы белән җиңү яуладылар. Ул 1-2 көнлек эш кенә түгел билгеле. Алдагы елларда җыеп килгән күп кенә тәҗрибә, шушы тәҗрибәне матур итеп күрсәтә белделәр. Һәм мин сезгә бик зур рәхмәт әйтәм. Шушы үзегезнең җиңүегез белән
Үзегезгә генә түгел, безнең районыбызга да дан күрсәттегез. Бик күп материаллар алынды шушы мәктәпләргә, балалар бакчаларына. Киләчәгебез безнең инде әлбәттә балаларыбызның, киләчәк буыннарыбыз үз телләрен яратып, үз телләрен дәвамлы иттерсәләр иде. Балалар, әйдәгез, рәхим итегез безнең сыйныфка. Яңа парклар кайта, әйдәгез утырып, біз дәресне башлыйбыз. Әйдәгез утырыгыз. Без сезнең белән тәрәзәгә карыйк әле. Анда нинди һава торышы икән бүген? Салкынмы, җылымы, кояшлымы, болытлымы, яңгыр явамы? Һәркемгә дә якын бит ул. Туган ягы яшел бишек. Сабый чакны үткән якны онытсын ди кеше. Ничек? Торган җирем татар илем, туган телем татар телем. Әллүкине тыңлап үткән әмин анам, назлы гөлем. Туган телләрне үстерү һәм ныгыту максатыннан оештырылган бу грантта ату безнең өчен зур бәхет булды. Әлбәттә, бу укытучыларның эш нәтиҗәсе, аларның шушлай елы буе эшләгән эшләренә нәтиҗә ясау безнең өчен иң куанычлы хәл. Әлбәттә, грант ул акча ягыннан гына ниндидер бер финанс ярдәм генә түгел, горурлык хисе уятырлык һәм тагын да эшкә стимул бирүче бер чара итеп күзаллыйбыз. Грант ыткан акчаларга без үзебезнең мәктәбебезнең техник базасын ныгыттык. Икенче татар теле кабинетына үзебезнең укытучы өчен кирәк ярак һәм инде белем алырга килгән укучыларның иң ныклы, төпле белем алыр өчен кирәк ярак һәм аларга туган телне үстерер өчен мөмкинчелек тудыру әлбәттә максат итеп куелган иде һәм без шуларны чынга ашырдык. Укытучыга ярдәмгә күп функцияле проектор, төсле принтерлар, укучылар өчен татар халык милли киемнәре, рус халык милли киемнәре дәрестә катнашыр өчен һәм дәрестә уйнатыр өчен уен технологиясын үстерү өчен курчак, перчаткалар, өстәл уеннары һәм инде төрле милли киемнәр алдык. Калфа кигән кыз баланың багып алышы йөзенә, нинди гүзәл татар кызы, күз тимәсен үзенә. И туган теле матур тел, әмкәмнең теле дөньялык нәрсә белдем, син туган тел окы. Зидән дивә юк, нинди генә туа юк. Һәркем сөйли үзенчә, сөйләшә безнеңчә. Безнең өчен бу бик зур бәхет булды. Без үзебезнең балалар бакчасының материал яктан байыттык. Һәрбер балаларга татар милли киемнәре тиктердек, ир балаларныкын, кыз балаларныкын. Бу инде киләчәктә безгә үзебезнең милли чараларыбызда балаларыбызны матур итеп киендереп, алга таба тагы зуррак җиңүләргә ирешергә ярдәм итәр дип уйлыйбыз. Шулай ук тәрбиячеләребезгә бер үк төрле милли орнаментлы киемнәр тиктереп кидек. Һәрбер төркемгә стендлар ясаттык. Ел ахырында КВН уздырдык. Мәктәпкә әзерлек төркеме балалары белән аларга бик матур әлифба китабын бүләк иттек. Җиңүгә ирешкән саен инде кешенең үзенә ышанычы арта. Һәм инде бездә бит булдырабыз дигән өмет туа. Бөек Ватан сугышы темасы безнең музейебезнең иң төп темасы, чөнки күп экспонатларыбыз сугыш чорын чагылдыра. Музейның мәйданы 24 квадрат метр. Ул 2 залны тәшкил итә. Ул 1960 елларда оеша. Аның нигез салучысы Гизатуллин Карл Алексеевич була. Ул безнең мәктәптә биология укытучысы булып эшләгән. Туган тел халык байлыгы проекты үсеп килүче буында туган телгә мәхәббәт тәрбияләүгә бер үрнәк булып торса, илдә барган вазгыятны онытып, күрше-күлән хезмәттәшләр белән очрашып, тәҗрибә уртаклашуга бер мисал булды. Елы буе эшләгән эшләр дә бихисап җыелган икән, дип сөйләп китте Кайбыш муниципаль районы башлыгы урынбасары Рәмис Хаялиев. 2021 ел бигрәк тә республикабыз тарихында шулай булгач, Кайбыш районы тарихына да бик матур булып кирип калачак. Ни өчен дигәндә, шушы президентыбыз тарафыннан үз вакытында шушы туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын игълан итү, ул искиткеч тормышыбызга, телләр саклануга, мәдәни мирас саклануга зур этәргеч бирде.
Шушы рәвешле чаралар планы төзелде. Ул ниндидер кагаз өчен генә түгел, җан өчен, эш өчен һәм шушы төзелгән белән генә түгел, инициативаны үстерү рәвешендә яңадан-яңа формалар, форматлар уйлап чыгарылды. Һәм нинди генә булса да аның иң төгәле, иң югарысы кызыксындыру чарасы булырга тиеш. Һәрбер ярышның, һәрбер омтылышның менә шушы махсус оешкан комиссия тарафыннан грантлар булдыру, төрле юнәлештә аларны булдыру, аларга омтылыш ясап катнашу актив рәвештә, кемдер җиңмәсә дә, барбер ниндидер эш эшләнгән, нәтиҗәсе бар. Менә инде шушы билгеләнгән берничә грантны безнең ише Гади авыл районы, Гади авыл мәктәбе ота алган икән. Ул укытучыларга дәрт өсти, илһам өсти. Аларның эшләгән эшләренең үткәненә бәя, киләчәгенә күпмедер рәвештә аванс бирә. Без үзебез дә бу телләр турында да, халыклар бердәмлеге турында да, мәдәни мирас турында да, гореф-гадәтләрне үстерү мәсьәләсендә дә елны махсус шушы юнәлештә 2022 елында билгеләп үтмәкче булабыз. Шушылай ниятләп торабыз. Ман миңа югарыга мендип, 2 канат биреп үстерде. Канатымның берсе татар теле, икенчесе бөек рус теле. Родной язык, святой язык, отца и матери язык. Как ты прекрасен, целый мир, в твоем богатстве я постиг. Шынгыр-шынгыр шынгырхи, чевенчи чуваш чилхи, чунымра, тыван хирхем, сымаха урах илем. Чебишво, янравла, шеп, сывугу, чуваш чилхем. Яратам, сине Татарстан, ғарур халқым үшін яратам. Жан еріккен әткем тілің үшін, татар тілің үшін яратам. Жан еріккен әткем тілің үшін, татар тілің үшін яратам. Татарстан сине яратам. Грантлар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Тапшыруыбызны туган телебезгә багышланган 2нче тапкыр узган балачак җыры балалар җыр бәйгесендә җиңүчеләр арасына кергән матур бер җыр белән тәмамлыйбыз. Мин исә Эльза Әхмәтҗаны сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.
Yazlar җиткәч тәге